Hayırlı gün, hürmetli tamашaçılar. Bugün ноябрьнең 12 günендә сезнең белән эфирда мин Назым Сәфәров булырмын. Күнегелгән гадәт буенча иң элек календарьга күз салып китик. Бүген дөньяда үпкә ялкынсынуы белән көрәш көне билгеләп үтелә. Ни кызганыч, әлеге авыру белән бүген генә түгел, инде менә 1 елга якын бөтен дөнья көрәшә. Коронавирус дип аталган зәхмәт күп очракларда кешенең үпкәсенә зыян сала. Бүген шулай ук бөтен дөнья сыйфат көне дә. Тормышыбызда яхшы сыйфатлы товарлар, ризыклар гына түгел, ә яхшы сыйфатларга ия булган кешеләр дә ешрак очрасын иде. Бүген СССРның халык артисты, эстрада җырчысы һәм режиссер Людмила Гурченкога исән булса 85 яшь тулган булыр иде. Халкыбызның мәгълүм әйтемен булай дип үзгәртергә мөмкин булыр иде. Хөкемдарлар татарча сөйләшә дисәләр, ышаныгыз, тау күчкән дисәләр, ышанмагыз. Тау турындагысын әйтә алмыйм. Күченгәнен күргәнем юк. Әмма Татарстан телерадио компаниясендә башланып китәчәк тапшыруда хөкемдарлар нәкъ менә татарча сөйләшәчәк. Безнең каналдагы яңа проект турында сөйләшергә бүген студиягә Россия юристлар ассоциациясе әһелләре Лилия Яфизова белән Әлфия Җәлилованы чакырдык. Хәерле көн, кызлар. Хәерле көннәр. Вакыт тауып студияга килгән өчен бик зур рәхмәт. Ләкин менә татар теленең куллану даирәсен арттырырга кирәк дип сөйләшкән вакытта шундый зур проектка тотыну ул батырлыкта таләп иткәндер. Кайдан уйлап чыгардыгыз мондый проектны? Чөнки без әйтәбез инде татар теле гадәттә әнә шул җыр биюдә, уен көлкедә, әдәбият сәнгать өлкәсендә булырга тиеш, ә менә юриспруденция өлкәсендә аның безнең башыбызга килгәне юк иде. Татарча сөйләшә ала дигән сүз. Менә кайдан чыкты бу проектның башлангычы? Беренчедән әйтеп китәргә кирәк, хөкемдар ул реаль суд утырышын модельләштергән тапшыру. Бу фикергә безнең исполком председателе Тимур Геннадьевич Какоха төшенде. Безгә тәкъдим ясап, без бергәләшеп уйлап, бу проектны чынга аштырырга уйладык. Россия Федерациясендә суд утырышлары рус телендә дә һәм шулай ук Россия Федерациясенә кергән субъектларның дәүләт телендә дә алып барыла ала. Элегрәк районнарда суд утырышлары татар телендә алып барылу бу гадәти хәл иде. Һәм без региональное отделение буларак ассоциация юристовның татар телен рәсми татар телен популярлаштыруда үзебезне эшләргә тиеш дип саныйбыз. Һәм менә шушы проектны башлап җибәрдек, шундый максатлар куеп үзебезгә. Проектны уйлап чыгарга була, ләкин аны гамәлгә ашыру өчен бит беренчедән партнерлар кирәк, то есть гамәлгә ашыручылар кирәк. Менә андый кешеләрне таба алдыгызмы? Чөнки үзенчәлекләр кәбит юриспруденция өлкәсе. Беренчедән бик зур рәхмәт инде ул ГТРК Татарстан. Безнең телерадио компанияга. Сезнең телерадио компанияга, чөнки бу проектка ышанып, аны чынга аштырырга булдылар һәм бик күп объемны эшне алып бара инде безнең Конституционный суд. Аларга да бик зур рәхмәт. Анда переводчиклардан, күмәк эше инде бу, күп кешеләрнең күмәк эше дип атала. Булай да менә шулай да әйтегез әле, монда артистлар уйнымы, монда шын юристлар уйнымы, ничегрәк? Чөнки үзәк каналларда күргәнебез бар, ошаганрак, монда юк түгел, менә ошаганрак нәйләрне тапшыруларны. Монда ничек сезнең? Безнең була инде бу очракта. Безнең тапшыруда без танылган артистлар һәм актерларны җәлеп итәргә булдык. Чөнки бу очракта тапшыруны карау аудиториясе киңрәк булыр сыман тоелды безгә. Безнең беренче тапшыруыбызны менә без инде төшердек. Анда безнең Татарстанның атказанган артисты Лилия Апамулыгалиева катнашты. Һәм Галиаскар Камал исемендәге академия һәм дәүләт театры актеры Ирек Кашапов катнашты. Без аларга шушы форсаттан файдаланып бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Без аларга социаль челтәрләр аша чыгып, тәкъдим иткәчтен алар бик теләп риза булдылар, аларга бик зур рәхмәт. Һәм шуны әйтеп узасы килә, күп артистлар һәм актерлар бик теләп ризалашалар безнең бу тапшыруыбызда төшергә. Аллага рәхмәт, әлбәттә, ләкин бер үзенчәлек бар. Әйткәнемчә, бу бит барыбер телевизион тапшыру булса да, андагы терминнар, юриспруденция терминнары, алар катлаулы терминнар. Менә аларны тәрҗемә итүдә авырлыклар килеп тумадымы? Рәсми татар теленең үзенең спецификалары бар икәнен без сиздек. Әйе. Ул гомумән инде нинди генә телне алсаң да рәсми тел ул авыр бирелә. Менә хәзер инде без 3нче сценарийны тәрҗемә иттек.
һәм һәрбер алдағы сценарий безгә җиңелрәк бирелә икән фикергә килдек, чөнки безгә инде әлбәттә безнең төп тәрҗемәчебез ул Конституцион суд тәрҗемәчеләре, аларның рәсми документларны татарчага тәрҗемә итүдә тәҗрибәләре зур, һәм менә алар тәрҗемә итәләр, шуннан соң без юристлардан торган комиссия җыеп, шушы сценарий өстендә эшлибез булып чыга инде. Спецификалары бар, ләкин менә эшли алмаслык түгел, һәм безгә үзебезгә бу проект бик ошый, чөнки менә бу безнең эчендә рәсми татар теле ул яңалык дөресен генә әйткәндә, һәм без халыкта да шушы рәсми татар телен һәм гомумән татар телен шушы проектыбыз белән популярлаштырырга теләр идек. Аңлавымча, бу проектта артистлардан кала юристлар да катнаша икән. Аларны ничек ризалаштырдыгыз? Чөнки аларның да бит әле моңарчы русча барган булсалар, безнең сөйләшүебездә бит инде хәзер бик үк татарча түгел дип әйтергә була. Менә ничек таптыгыз андыйларны ризалаштырдыгыз? Серне ачып җибәрсәк, Әзгенә булса да дәгъвачы вәкиле һәм җавапчы вәкиле булып, без Әлфия белән уйныйбыз инде. Сез дә уйныйсыз инде. Без үзебез дә, чөнки юристлар, шуңа күрә бу передачада бездә уйнарга булдык. Судьяга килгәндә инде ул безнең Конституционный судның аппаратның җитәкчесе, юридик фәннәр кандидаты, юридик факультетының укытучысы буларак Нуриев Анас Габдрауфович. Без анарга бик рәхмәтле, ул безнең проектыбызда. Һәм ул сүзегезне бүлдереп әйтәм, аның әнисе дә галимә, тел галимәсе һәм әтисе дә тел белгече. Таныш кеше. Менә димәк, телгә битараф булмаган, татар теленә битараф булмаган кешеләр алынган дигән сүз инде бу очракта, әйме? Шулай безнең төп максатыбыз ул татар телен популярлаштыру. Чөнки Россиядә безнең мөмкинчелегебез бар. Россия хукукка килгәндә инде безнең суд утырышлары рус телендә һәм субъектларның үз телләрендә алып барылырга мөмкин. Шулай итеп Татарстанда безнең ул татар теле. Без гражданнарга шуны әйтеп аларга җиткерәсебез килә. Аларның шундый усуллары бар икән. Шундый хукуклары бар икән, әйме? Һәм шуннан да тел байлыгын арттыру. Без митәле күбесенчә алма сүзләребез яңадан калькировочный генә тәрҗемә итәбез, булганда булмаганда инде русча гына кулланабыз сүзләрне. Постановление кенә җибәрәбез, карарны мәсьәләләр, суд карары дигән сүзне, хөкемдар мәсәлән, шул ук судья, гади сүзләрне дә без күбесрәктә инде элементар сүзләрне дә белмибез дип әйтмәкче булам. Һәм азагында инде тамашачыларның бу тапшыруны кайчан карый алу мөмкинлеген дә ачыклап китсәк иде. Бу тапшыру безнең Россия бер каналында ноябрьнең 2нче яртысында дүшәмбе көненнән башлап күрсәтеләчәк. Атнага бер тапшыру күрсәтеләчәк. Һәр дүшәмбе һәм ГТРКның официаль сайтында да, махсус сайтында безнең, әйме? Социаль челтәрдә дә карап булачакмы? Чөнки яшьләрнең күбесе хәбит социаль челтәрләрдә утыралар. Без безнең социаль челтәрләренә дә куячакбыз. Ул инде YouTube каналлар, ВКонтакте, Facebook, барлык социаль челтәрләрдә карап булачак. Кызлар, студиягә килү өчен бик зур рәхмәт. Рольләрегезне яхшы үтәп чыгырсыз дип уйлыйм һәм гомумән сез безнең телевизион йолдызларга әйләнерсез дигән теләктә калам. Рәхмәт, бик зур сезгә. Рәхмәт. Сау булыгыз. Һөнәренә тугры булып калды дигәнне бүгенге буын яшьләре аңламаска да мөмкин. Менә Исмәгыйль Саман улы Шәрәфиев гомере буе журналистикада эшләде. Ул 30 елга якын үз чорында иң көчле, иң зур тиражлы Татарстан яшьләр газетасын җитәкләде. Исән булса, бүген аңа 70 яшь тулган булыр иде. Алдагы язмабыз да танылган журналист, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Исмәгыйль Шәрәфиев хакында. Кеше язмышы әнә шул аклы-каралы фотосурәтләр кебек. Ак бәхеткә төренгән чакларда, болытлар куерган вакытларда була. 1972 ел август айы Роза һәм Исмәгыйль Шәрәфиевләрнең туй рәсеме. Иң бәхетле көннәре әкият кенә туй белән тамамлана шул, тормыш башлана гына. Университет хорында җырлап йөргән иренең шәһәрдә туып үсүгә карамастан, мунча һәм йортны да үз куллары белән сала алуын, абруйлы мөхәррир булачагын да яшь килен Роза әле белми. Диплом алгач та Исмәгыйль Шәрәфиев хезмәт юлын Социалистик Татарстан газетасында әдәби хезмәткәр буларак башлый. Аннан гомерлек маягы Татарстан яшьләре газетасы белән бәйле чор башлана.
башта тәрҗемәче, аннары хатлар бүлеге җитәкчесе, җаваплы сәркатип, редактор урынбасары. Илнең сәяси вазгыятендә үзгәреш җилләре исә башлаганда, Исмәгыйль Шәрәфиевнең ул җилләргә каршы торырлык тәҗрибә җилкәне әзер була. Нәкъ шул шанлы елларда ул Татарстан яшьләренең баш мөхәррире итеп билгеләнә. Дөрес, газетаның кыйбласы сәяси-иҗтимагый түгел, ләкин заман фәлсәфәсен тоемлаган кыю фикерле мәкаләләрне халык ябырлып диярлек әлеге газетадан укыды. Бу беренче чиратта баш мөхәррирнең редакция коллективы белән эшли белү, икенчедән газета укучының моңзарына да битараф булмау нәтиҗәсе. Капчык-капчык хат ала иде ул вакыт Татарстан яшьләре редакциясе. Безнең архивта Исмәгыйль Шәрәфиевнең Татарстан яшьләре газетасының юбилее уңайыннан биргән интервьюсы саклана. Мектебе Шәрәф әйтмешли, яратырга кирәк кешеләрне. Без шул кешеләрне яратабыз, укучыларыбызны яратабыз. Артык алга да китә алмыйбыз. Артта да калырга тиеш түгел. Менә минем уйлавымча, шулай булырга тиеш, безнең газетада язылган материаллар 20 елдан яки 30 елдан соң кемдер ачып укыгач, нәкъ менә бүгенге тормышны күз алдына китерерлек булса, без шул тормыштан аерылмаска тырышабыз. Гомуми сүзләр, әйтик, үлгән җөмләләр белән язмаска тырышабыз. Менә ничек бар тормыш. Һәм һәркемнең кыңгыравын чыңлатырга тырышабыз. Кыңгыравын чыңлатып яза белүче журналистлар Әлфия Самат, Флюра Низамова, Ойрат Садык, Рина Зарипова, Миңназым Сәфәров, Атлас Гафиятов шуларның берничәсе генә. Үзе дә Татарстан яшьләрендә баш мөхәррир булып эшләгән Ислам Әхмәтҗанов фикеренчә, сүзне даруга манып та, агуга манып та әйтергә була. Исмәгыйль үз газетасы белән халыкка дәва бирде. Чыннан да 300 мең тираж белән чыккан газета бит ул Татарстан яшьләре. Озак еллар бергә эшләгән хезмәттәше, дусты, күршесе Риман Гыйлемханов фикерен дә тыңлау урынлы булыр. Аңяна гел керәдем, юк бар әйберләр дә керәдем, име? Киңәш сорап. Шул күңелдә шундый уй киреп утырган күңелгә. Моны Исмәгыйль белми калмас дигәннәр. Бөтен эшне беләдер ул. Булганнан бар да була диләр бит халыкта. Кыйып куйган мөхәррирнең дәлилләп язырга өйрәтүен дә еш искә ала хезмәттәшләре. Әгәр син ничектер кайсыдыр бер җире белән кемгәдер тәэсир итә алмыйсың икән, ул вакытта синең инде язган әйберең кирәкме дигән сүз. Ул биттеге тузган сүз булса да, бары тик йөрәктән чыккан гына йөрәккә барып җитә дигән сүз бар бит инде. Менә шул йөрәгебезгә манчып язабыз каләмебезне. Редакция бер мәлдә ябылу алдында кала. Газетага тугры укучылар хәленнән килгәнчә өлеш кертә. Газетаны саклап калуда беренче президент ярдәме дә зур була. Чөнки халык та, ил башы да мөхәрриргә ышана. Исмәгыйль Сәлман улы Татарның иң уңышлы, иң яраткан газетасы Татарстан яшьләрен чыгаручы күренекле шәхес, мөстәкыйль фикерле, җыр телле, оста журналист буларак республикабыз тарихында татар халкының күңелендә мәңгегә калачак дип язган иде Минтимер Шәймиев Роза ханымга юллаган телеграммасында. Үзе мөхәррир булудан тыш ул ничаклы журналистлар, мөхәррирләр тәрбияләгән остаздам. Конкурс үткәреп, алар имтихансыз керәләр дип. Аннан соң беренче курслар белән без сөйләшәбез. Һәм аларга әйтәбез килүгә. Сез уйлагыз, 5 ел тик кенә утырып тыныч кына яшәп чыгарга исәплисезме, яки киләчәгегез турында уйлыйсызмы? Киләчәге турында уйлый белгән Татарстан яшьләре мәктәбен үткән студентлар шактый. Рауил Сабыр, Раиф Усманов, Фирдүс Гыймалдинов, Гөлнара Сабирова, Айгөл Гыймранова саны китсәң бик күп. Хәзер үзе шәхси 4 газета чыгаручы Лилия Сыңгатуллина минем тормыштагы кайсы вакыйганы гына алсаң да Исмәгыйль абый белән бәйле. Мин мәктәпне тамамлаганда журналист буласың килсә дигән конкурс уйлап чыгарды. Студент вакытта ул мине эшкә алды. Исмәгыйль абый бөтенебезне фатирлы итте дип искә ала. Гомумән аны искә алмаган хезмәткәр юк редакциядә. Күпме журналистлар тәрбияләде бит ул. Аны бөтенсе искә ала. Менә мин кем белән сөйләшмим, бездә эшләп чыккан име. Исмәгыйль турында бөтенсе әйбәт фикердә. Һәм бу иң зур бәхет дип уйлыйм. Татар халкының онытылып барган милли йолаларын кайтаруда да Татарстан яшьләре газетасы бик зур чаралар үткәреп килде. Нәүрүз чибәре, озын тылым, каз өмәләре, татарча көрәш ярышлары.
Шунысы куанычлы, Исмәгыйль Шәрәфиевнең эше дәвам итә. Быел республика белән бергә Татарстан яшьләре газетасына да 100 ел тулды. Киләсе атнаның җомгасы 20 ноябрьдә чыгачак Хәерле көн Татарстан тапшыруы тулысы белән Исмәгыйль Шәрәфиевкә багышланачак. Арабыздан иртә киткәннәрне дугабыздан калдырмаска иде дигән теләк белән бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Исәнмесез, сезнең белән йылдызлы Инстаграм. Шагыйребез Габдулла Тукай үзенең шигырендә «Әйдә әле Акбай, өйрән син, арт аягың берлә тор» дигән юлларны яза. Ә менә киләсе видеода кече туганнарыбыз арт аягында басып тору гына түгел, хәтта тыпырдатып, биеп җибәрә. Рульда хатын-кыз, ә янәшәдә белгәнен дә, белмәгәнен дә укып баручы ир-ат. Гадәти күренеш читтән карап торганда, ә менә шундый хис кичерешләрне тойган, үз башыннан үткәргән кешеләр ни хәлдә икән, карап китик әле. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мин бик дистәтим. Хатын-кыз рульда булганда мин бик торгак куркам. Шуңа күрә инде Аллага тапшырдык. Шулай Мөслимгә концерт куярга барып җитәләр. Чөнки анда җырчы Фирдәүс Тимаевның иҗатына мөкиббән киткән, шул төркемдәге биюче кызга гашыйк булган авыл егете Наил көтеп тора. Наил, кемгә гашыйк булдың? Лиянага. Бу кыз ошадымы сиңа? Төрле мәзәкләр, шаян күренешләр, комедия жанрындагы спектакльләрдә хатын-кызга төрле исемнәр тагыла. Прокурор, медуза, кобра кебекләр. Хатын-кыз йыланнан да куркынычрак, кайчан чагасын белмисең дигән төшенчә дә бар хәтта. Ә менә кабатланмас тавыш иясе Рөстәм Асаев чираттагы интервьюсын чын йылан белән бергә бирергә кыюлык иткән. Шлямимый был. Девочка или мальчик? Капиталина. А, девочка? Все. Ковид авыруыннан дәвалану буенча бик күп киңәшләр бирәләр. Ә иң нәтиҗәле ысул үзебезнең татар ризыкларын пешереп ашау икән. Журналист Эльвира Шакированың 88 яшын тутырган дәү әнисе дә саклану чарасы итеп, йөгерә-йөгерә үзенең фирменный ризыгын пешереп куйган. Менә кемнән үрнәк алып, уф та дими яшәргә кирәк икән. Бер атна дәвамында күңелле яңалыкларны көтеп, сезнең белән мин Алия, әлегә сау буллашам.